Кем соң ул волонтер? Ладин теленнән тәрҗемә итсәң, волонтер ул ирекле ярдәмче. Бүгенге көндә районда коронавирус пандемиясенә бәйле рәвештә 137 үз теләге белән бу хезмәткә килгән волонтер эшли. Волонтерлар райондагы барлык авыл советы авыл биләмәсендәге штабка тупланган. Әйткәндәй, бу авыр чорда район буенча тәүлек әйләнәсенә 8 34 762 5 20 93 телефон саннарын җыеп, бердәм диспетчерлык хезмәтенә элемтәгә чыгарга мөмкин. Ул ялгыз яшәүче өлкән яшьтәге гражданнарга һәм инвалидларга шалтыратулар өчен билгеләнгән. Кайнар линия буенча килгән гариза авыл җирлегенең волонтерлык ярдәме штабына хәбәр ителә. Артаба урындагы штаб волонтеры ярдәм күрсәтергә ашыга. Халыкның авыруга аеруча дучар булырга мөмкин төркеме, өлкән буын вәкилләре, кешеләр күп җыелган урыннарга барып йөрмичә генә азык, төлек, дарулар, почта корреспонденциясе һәм башка хезмәтләрдән файдалана ала. Шулай ук биредә куркынычсызлык кагыйдәләре дә төгәл үтәлә. Волонтерлар һәм социаль хезмәткәрләр махсус битлекләрдән, перчаткалардан йөриләр. Алар өйгә үтеп керми, өлкән кешеләр белән метр ярым аралыкта гына аралаша. Алар миңа телефон номерларын калдырдылар, рәхмәт яугыры. Аларга мин дә звонить итеп чакыралам, үзләрен дә шүпкенәдә тора. Алар бит кемгә кирәк шунда таратып йөриләр. Кирәк әйберем булса мин чакырам, алар шулай өйрәттеләр, рәхмәт кенә. Кызлар үзләре связьга чыгалар кирәк булса, үзем дә Розалия апа, нәрсә кирәк сезгә, нәрсәләр кирәк, нәрсә китереп бирәк дип торалар алар. Мин әйтәм, шуннан соң алар йөгертеп китереп бирәләр. Бер нәрсәдән дә җиксенмәйләр, һәр вакытта ярдәмгә килергә торалар. Рәхмәт аларга барсына да. Волонтерлар отрядлары Илеш районы хакимиятының яшьләр сәясәте, физик культура һәм спорт комитеты тарафыннан оештырылды. Урыннарда алар белән биләмә каршындагы хезмәт салучы яшьләр эшләре буенча белгечләр идарә итә. Бүгенге көндә илдә шушындый хәл булгачтан, безнең авылда да, безнең авыл советында да волонтерлар группалары оештырылды. Алар ярдәм кулын теләп сузалар кешеләргә. Үзләре шалтыратып, белешеп йөриләр кирәк әйберләрен. Рәхмәт барсына да. Иршат Ринатович белән дә берлектә эшләйбез. Берәр аңлашылмаучылыклар килеп чыкса, аларга шалтыратып, алар белән киңәшләшәбез. Аларга да зур итеп рәхмәт. Бүтән авыл биләмәләрендә дә волонтерлар эшләрен тиешенчә башкарып баралар. Волонтерлар белән бергә шулай ук авылларда социаль хезмәткәрләр дә бу мөһим эшкә үз өлешен кертә. Районда уңышлы эшләп килүче Изгелек халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгенең 28 эшчесе көн саен өлкән буын вәкилләренең йомышын үти. Соцработник безнең инде Вазитова Гөлнур, минем иптәшем группада, дару беткән, төнгелеккә сирә торган, кичә аны кайтып бирде. Башка дарулар да кайта. Нинди дарулар кушабыз, нинди йомыш бар яркәйгә, барсында үтәй. Тормышларын, бар булмышларын якты киләчәк өчен багышлаган, ярдәмгә мохтаҗ өлкәннәргә ярдәм кулы сузарга ашыгыйк. Яшь буынның күрсәткән игелеге тәрбияви чараның бер адымы булсын. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.